Бүгін Қозанда бейікліктен суға синхронлы секіру бойынша финал ярышлары узды. Мұнда 4 ил командасы күш сынаша. Ораларында Бразилия, Аргентина, Белоруссия бар. Россияны Татарстан спортчысы Никита Шлейхер белән Евгений Кузнецов тәкъдим итте. Никита Европа һәм Кытайда узган универсиада чемпионы. Һәр илдән 2 спортчы чыгыш ясый. Барлыгы 6 төрле күнегү күрсәтәләр. Россия Бразилия командасын 100 балга диярлек уза һәм беренчелекне яулый. Никита Шлейхер өчен бүгенге медаль өченчесе. Әле кичә генә ул шәхси сикерүдә алтын яулаган иде. 10 метрлы биеклек аңа көмеш медаль китерде. Мондый нәтиҗәнең сире көндәлек әзерлектә ди егет. Бүген казанлылар һәм кунаклар күпләп килгән. Трибунларда буш урын юк иде. Җанатарлар безгә көч бирә. Бу спорт төре белән мин инде 22 ел шөгыльләнәм. Татарстанда халыкара ярышлар узуы бик шатландыра. Кул чабалар, шундый атмосферасы бик ошап китте миңа. Никита ул Казанда яши торган спортсмен икән, шуларга шатланып, тагын да күбрәк кул чаптык инде без бүген. Бүгенге Татарстан спортчылары Россия җыелмасы составында 27 медаль яулады. Күбесе синхронлы йөзү, бадминтон, авыр һәм җиңел атлетикадан. Спорт гимнастикасында осталыгын Казанда яшәүче Даниил Маринов та күрсәтте. Егеткә 19 яшь, уеннарда 2 алтын, 2 көмеш һәм бронза барлыгы 5 медальгә лаек булды. Бүген Даниил башка спортчылар өчен җаната. Казанлыларны һәм кунакларны татар телен белмәсә дә, татар шигырен укып, уеннарны карарга чакыра. Зур байрам, дусларым келегез без бергә уйныйбыз, җырлыйбыз, биебез. Даниил Россия чемпионатында 2 алтын медаль яулый. БРИКС илләре уеннары егет өчен беренче халыкара ярышлар. Результат показал хороший. Мин күрсәткечләрем белән канәгать, әмма нәтиҗәләр тагын да яхшырак була ала иде. Киләчәктә тагын да тырышачакмын. Бу минем тәүге тапкыр халыкара ярышларда чыгыш ясавым. Уеннарның нәкъ Казанда узуы белән горурланам. Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта бүген шахмат турниры узды. Монда 6 комплект медаль уйнаталар. Татарстанның дөнья һәм Европа чемпионы Владислав Артемьев тәкъдим итә. Биредә ул иң көчле уенчыларның берсе. Могу сказать, что турнир проходит в напряженной борьбе. Барлык катнашучылар да көчле, үз эшенең усталары. Беренче турнирдан ук уен бик авыр барды. Әмма тиз арада дөрес юлын таптым. Оештыру югары дәрәҗәдә безнең команда җиңү яулар дип ышанам. БРИКС илләре уеннары бу атна ахырына кадәр дәвам итә. Катнашучылар бокс, йөзү, көрәштә көч сынашачак. Татарстан спортчыларының бу ярышларда да җиңү мөмкинлеге зур. Лиана Вехтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.